Hayırlı kеш, siz Müslim tapşuların qoraysiz yangiliklar çıgarılışı bilen studiyada men Dimma Afzalova jirlik bizde bolgan waqigalar turunda qisqacha. Bugün rayon üzerinde büyük jеңүүгө 73 yıl tolu oңайынан beyram uyuштырылды. Парад, демонстрация, ölümsiz polk qatnашында узган чараны район халкы бик яратып кабул итте. Район үзешчәннәре чыгышы бәйрәмне тагында күңеллерәк, тәэсирлерәк итте кебек. Бәйрәмнең иң матур мизгелләре алдагы сюжетта. Бәйрәм чарасына килүчеләр иңелек сугыш һәм хезмәт тану мемориаль комплексына җыелды. Биредә аларны яшь армиячеләр парадында катнашучылар каршы алды. Комплекска керү юлында үлемсез полк хәрәкәтендә катнашучылар тезелгән иде. Мин бүген үлемсез полкка чыктым, үземнең классташымның бабайының портретын күтәреп, һәм бу үлемсез полк безнең бабайларны батырлыгын тагын бер искә алырга бик нык ярдәм итә. Мин үземнең бабамның бүтән сугышта катнашкан кешеләр өчен горурлык, шатлык хисе туа. Үземдә ул җиңүдә безнекеләр җиңмәсә, мин белмим, бу дөньяда нәрсә булыр, безне бәлкем бетергән булырлар. Мин барлык сугышта кайткан ветераннарыбызны, бабаларыбызны тәбриклим бу бәйрәм белән. Һәм һәрбер халыкны, кешеләрне үлемсез полкта катнашырга чакырам. Бар райондашларны да бәйрәм белән котлыйм. Күкләребез имин, тыныч булсын. Һәрбер балага бу якты дөньяда менә әйбәт кенә яшәп, бәхетле, шатлыклы булып, һәм менә озын гомерләр теләп калам. Парад белән җитәкчелек итүче хәрби хәрәкәт ветераны Ренат Харрасов яшь армиячеләрнең хәрби парадка әзерләгән хәбәр итте. Оешма предприятиеләр вәкилләре веноклар, чәчәкләр салуда катнаштылар. Район эшкә эшләр бүлеге хезмәткәрләре җиңү бәйрәме уңаеннан залып бирделәр. Аннан соң тантана район мәдәният йорты каршындагы мәйданга күчте. Бәйрәмгә килүчеләрне биредә дә үлемсез полк каршы алды. Оешма предприятие, мәктәп коллективлары, яшь армиячеләр демонстрациясе Мөслим урамнарыннан үтте. Бәйрәмнең тантаналы өлешен башлап, муниципаль район башлыгы Рамил Муллин бәйрәм белән тәбрикләде. Бийек җиңү бәйрәме уңаеннан Мөслим муниципаль район советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үземнең исемнән иң ихлас һәм җылы тәбрикләү сүзләрен кабул итегез. 1945 елның языннан соң 73 ел үтсә дә, җиңү көне илебезнең тарихында һәр гаиләнең һәм һәр кешенең язмышында әһәмияте бик зур. Бу бәйрәм тынычлык, өмет, якты киләчәккә ышаныч символы. Республика урман хуҗалыгы министры Равил Козыров мөслимләрне җиңү бәйрәме белән тәбрикләп, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның котлауларын җиткерде. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның бийек ватан сугышында җиңүнең 73 еллыгы уңай мөнәҗәгате укырга. Водруженные советским солдатам-освободителям на поверженном Рейхстаге Знамя Победы и сегодня вдохновляет нас на ратные трудовые подвиги. Мәртәбәле кунаклар Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераннары Мансур Зинуровка, Халитҗан Шакировка фидакарь хезмәте өчен медален тапшырдылар. Мондый бүләкне республика көненә кадәр барлык сугыш ветераннары да алачак. Үзешчәннәр, мәдәният хезмәткәрләре көче белән әзерләнгән сәхнәләштерелгән тамаша һәркемне шул ерак елларга алып китте. Сугыш чоры авырлыкларын, шатлыклы җиңү мизгелләрен тасвирлады. Җиңү бәйрәмен һәркем шатланып, күтәренке күңел белән каршы алды. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против
немецко-фашистских захватчиков. Faşist tanıkların gına tugul, eğlarının başında turgan, konuşkiş Hitler'ni da tizrek tormar etsin idi. Gün tün uyarımız şu vakta, belki bu tizden bulur, belki. Kadirlim, sinirlekken mahşarını koz aldına getirem. Siz kişirgen ağırlıklar ol bizniki de, bütün illiki. Şanam, biter ol soğuş, kiler bizge de bәхетле turmuş. Бүтәнчә була да алмый, җиңү безнеке булачак. Һич шиксез, бары көтәргә генә кирәк. Сабыр булып көтәргә. Түземсезлек белән җылы көннәрне көтәбез. Тышкы базны ачсак, иншаллах, өзелмибез инде. Эмин апа, Хәлимә, Гөлчәчәк, пиегез, пие, сезгә хат. Почтальонка, ты снимай свою сумму. Не могу снимать сумму, не могу снимать сумму. Там на донце похоронка, не могу читать кому. Там на донце похоронка, не могу читать кому. Похоронка, похоронка. Исәмесез минем якыннарым, туганнарым, әнием, сөйклем Хәлимә, улым Салих. Bir yola iki хат алдым. Туган якларга кайтып килгәндәй булдым. Рәхмәт. Үземә килгәндә барысы да яхшы. Үз башымда бар, тамак тук. Тагын нәрсә кирәк булсын инде? Фронт тормышы ничек уза дип сорыйсыз? Ничек булсын? Нәкъ фронттагыча. Сугыш бигрәк нык җәелде. Озакламый без һөҗүмгә күчәбез. Бу шикне тота алсак ярар инде. Шушы кечкенә генә җир кисәгендә әйтерсең дә бөтен ватан. Душман таныклары бихисап күп. Яңганнар урынына яңалары уши тараканнар, кара еланнар кебек безнең якка шуыша. Без аларны утка тотабыз һәм изеп тармар итәбез. Туган җиребезне саклап кала алырбыз. Жырға салым хат җибәрәм Фатыйма, жыр сөюче дусларым артына. Бик ерак җирләрдән, ул тышындагы илләрдән, өзелеп сәлам сиңа артымнан. Dillər ölümlər, min izər, min ölümlər, məxəbət güclü dillər ölümlər. Silim üçün unqa kərəm şan alıma, yanım işığam milyonlar dağlardan.
Барыбызны да 9 май җиңү бәйрәме белән тәбрик итәм. Барыгызга да сәламәтлек телисем килә. Үзебезнең Әфганчылар оешмасы исеменнән күкләребез һәр вакыт аяз булсын, сугышлар булмасын. Барлык энергия киләчәктә сугышсыз иминне тормыш берим. Һәр кеше үзенең нинди хыяллары бар, шулар тормышка аштан иде. Бу инде тарихи бәйрәм. Һәрбер кешенең күңелендә авыр хисләрдә, җиңүле хисләрне дә уятадыр. Но безнең бу өчен шатлыклы бәйрәм инде ул. Һәрбер ветеранга сугышта катнашкан тыл хезмәткәрләренә һәрберсенә хөрмәт йөзеннән башыбызны ябыз. Ничә сәгать бара инде шунда тамаша. Һәм бер кеше дә тора алмый, шунда халык бик күп. Инде бәйрәмнәр бик күп булса да, бу бәйрәмне аеруча көтеп алганнар, ветераннар бигрәк тә кузгалмыйча карап утыралар. Бик матур итеп оештырылган бәйрәм, бик канәгать. Шул хәтлек матур көн, погода шул хәтлек, яңгыр яумады, главное, балаларга шул хәтлек рәхәт, чиста, матур, бөтен җир матур шул хәтлек. Сакласыннар яшьләр. Шул инде бөтен кешене дә бәйрәм белән котлыйбыз. Менә балабызда күргән ише бәйрәмгә тарта. Бәйрәмгә чыгабыз барыгызны җиңү бәйрәме белән. Райондашларыбызны, кайткан кунакларыбызны. Бәйрәмгә чыккан халык ярминкәдә йөрде, концерт карады. Бүгенге бәйрәм чаралары кич белән ык буенда дәвам итте. Һәр кемнең күңелендә бары бер теләк: илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын. Фәридә Гайнетдинова, Айгөл Шагыйпова, Мөслим телевидениесе. Тантаналы чаралар моның белән генә төгәлләнмәде. Мизгел яшьләр үзәгендә сугыш һәм тыл ветераннары, сугыш чоры балалары өчен чәй табыны әзерләнгән иде. Өлкәннәр район башлыгының котлауларын кабул итте, үз эшчәннәр чыгышын карады. Җиңү көне уңаеннан тантаналы чаралар кичә авылларда да узды. Әмәкәй авылында узган бәйрәмдә безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Җирлегебездә бөек җиңү көненә багышланган бәйрәм чаралары дәвам итә. Бу бәйрәм үзләренең канлы җаны тәне белән аны якынайту өчен көрәшкән һәм ниһаять үз куллары белән Рейхстаг түбәсенә хаклык байрагын кадаган фронтовиклар өчен аеруча кадерле, якын һәм изге бәйрәм. Мөслим районыннан гына сугышка 8000-нән артык кеше киткән һәм инде аның 5300 әйләнеп кайта алмаган үзебезнең кырга. Әйин Татарстан буенча бу саннар бигрәк тә күп. Ул 700 мең. Бу инде 700 мең ул күз алдына китерә торган саннар түгел. Еллар тынычлыгы, тормыш муллыгы алып килгән бөек җиңү безнең һәммәбез өчен дә кадерле яткар, горурлыгыбыз булып тора. Бәйрәм чарасында чыгыш ясаган мәктәп укучылары үзләренең шигырьләре аша тыл ветераннарына, сугыш чоры балаларына аяз күк йөзе теләде. Җиңү бәйрәме котлы булсын. Киләчәктә инде барыбызга да сәламәт булып, шушы матур таңнарны каршы алырга язсын. Авылда өлкән кешеләр исән сау булсыннар әле. Алар белән авыл тулыланып тора. Укучыларыбыз кичкенәдән җиңү бәйрәменең зурлыгын, аның өлкән яшьтәге, өлкән буын кешеләр өчен нинди зур мәгънәгә ия икәнлеген аңлап үсәләр. Авылыбызда тыл ветераннар инде бетеп бара. Бер генә Мөшәрриф апа гына калды. Бүген без бирегә килгән кешеләр барыбыз да үзебезнең югалган әтиләрне, бабайларны, инде әниләребез үзләренең ирләрен сагынып искә алдылар. Бу көнне авыл халкы куанып та, моңланып та утырды. Җиңү китергән бәйрәм истәлекләргә бай булды. Соңыннан өлкәннәр чәй табыны артында аралашып, хәтирәләре белән уртаклашты. Лилия Шәймиева, Айгөл Шагыйпова, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә 13 бөек ватан сугышы ветераны яши. Сугыш чорында тылда хезмәт куючылар 467 кеше. Сугыш ветераннарының тол хатыннары 101 хатын-кыз исәпләнә. Бөек ватан сугышы ветераннары бу көннәрдә котлаулар кабул итә. Сугыш ветераны Хәердин Мөхәммәтов сугышка 1942 елда 17 яшендә китә. 7 ел хезмәт иткәннән соң 1950 елда гына туган ягына кайту насыйп була аңа. Бүген ул улы белән килене тәрбиясендә яши. 94 яшын тутыручы ветеран дөньядагы вазгыяттан да хәбәрдар, спорт яңалыкларын да белеп тора. Ихлас күңелләсене шушы бәйрәм белән котлыйм дип язган, рәхмәт сүзләрен җиткергән, ихтирам сүзләрен җиткергән һәм иң изге теләкләр дип Улы хөрмәт белән Рөстәм Нургали улы Минниханов, Татарстан президенты.
Район башлыгы Рамил Муллин Хайырдин абыйны бөек җиңүгә 73 ел тулу уңаеннан тәбрикләп, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның котлау хатын һәм күчтәнәчләр тапшырды. Шундый ук бүләкләрне бу көннәрдә башка ветераннар да алды. Халетдин Шакиров гомеренең күп өлешен Пермь өлкәсендә яшәгән. Бүген ул Мөслимдә туганнары тәрбиясендә гомер кичерә. Сугыш чорында ракета гаскәрләрендә хезмәт иткән ветеран Катюшалар турында да сөйләп алды. Машина реактивная система. Сразу бірнеше снаряд ебәрә. Сразу 16 штук китәргә мөмкин. 97 яшын тутыручы Хаят Хайырдинов да Мөслимдә туганы тәрбиясендә яши. Иңгизге теләкләр сезгә, бәйрәмнәр белән. Гомере буе укытучы булып эшләгән Мансур Зиннуровны тыңлавы дөнья рәхәте. Истәлекләрен барлап, ипләп кенә тарих битләрен ача Мансур абый. Сугыш елларын гына түгел. Мухан авылыннан, Салават Муханнан Галиф Әнвәр, Мөслимнән Бәдретдинов, Габдулгали, Олышак Мактан Ахметов, Тұрыш ауылынан Уәлиев, Абдулла, олар біле дүртсі де менің яшташлар. Һәм олар білен бірінші мәртебе суғышқа қатнаштық біз. Һәм олар бүгінгі күнні мәрхумлар енді. Аның ikisi шундық жатып қалды, мен бар шағында оқ. Иле безгә җиңү китергән, азатлык бүләк иткән өлкәннәргә рәхмәтебез шиксез. Әле тагын бик күп еллар яшь буынның рәхмәтен ишетеп, рәхәттә яшәргә язсын сезгә ветераннар. Римма Авзалова, Айгөл Шагайипова, Мөслим телевидениесе. Район башлыгы авылларда яшәүче сугыш ветераннары белән дә очрашты. Баяк һәм Яңа Сәет авылларында узган очрашулардан Фәрида Гайнетдинова. Байык авыл җирлегендә 2 бөек ватан сугышы ветераны яши. Утны суны кишкән, сугыш елларының бар авырлыгын үз җилкәләрендә күтәргән Османов Салих Госман улы һәм Сахипов Гыйндулла Сахип улы әле бүген дә күңел кирлеген югалтмаган хөрмәтле ветераннар. Салих ага бүген үзе генә яшәсә дә, балалары һәр вакыт кайтып, ярдәм итеп, хәлен белешеп торалар. Район башлыгы аны бәйрәм белән тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Күңелдән шушы якынлашып килүче бәйрәмне котлыйсым килә. Алла Тәгалә инде үз рәхмәтеннән калдырмасын, бик зур рәхмәт әйтәсе килә хезмәтегез өчен, ил өчен, ватаныгыз өчен, шушы җирлек өчен куйган хезмәтегез өчен. Киләчәктә Алла Тәгалә үз рәхмәтеннән калдырмасын, сугыш афаты күрергә насыйп булмасын, балаларның бәрәсен күрергә насыйп булган тормышта иминлек белән генә инде тормыш калырга насыйп ит. Салих ага үзе дә бүгенге тормышыннан канәгать булуын белдерде. Ил көннәргә тынычлык теләде. Жыллар тыныш болсын. Бар сіздің үшін иләргә сәләмәт яшәгез. Рахмет, жыллар тыныш болсын. Бик матур яшәтә. Пенсиясын кертеп бара, бөтен нәрсәсен китереп, өйгә кертеп бирәләр. Рахмет olsun. Яши изге якынлашуга карамастан, бүгендә көрәк тотып җир казучы, тормыш иптәше Нәҗип апа белән бик матур гомер итүче Гыйндуллага безне бакчада ук каршы алды. 98 яше белән баручы сугыш ветераны үзенең сугыш хатирәләрен бүген оныкларына, оныкчыкларына сөйли. Аңа да район башлыгы рәхмәт сүзләрен әйтеп, теләкләрен җиткерде. Иске Сәйет авылында яшәүче Кыттус Хафизулла Хафизов та бүгенге якты көннәргә куанып, илләребезнең тыныч, имин булуына сөенеп яши. Кеше үзе тедегәч, шуны имин булмасы демәйді. Мен менә куанып торам, шу тега тавыр шакларда булачак, хәзерге көндә куйган картаган көнемдә имин әйбәтләп. Ветеранны район башлыгы Рамил Муллин, Сарман һәм Мөслим районнары хәрби комиссары Дашган Гасанов, Мая халыкка социаль ярдәм күрсәтү бүлеге җитәкчесе Рәмилә Гыйлметдинова тәбрикләде. Алар бәйрәм күчтәнешләре һәм котлауларын тапшырдылар. Фәридә Гайнетдинова, Айгөл Шагайипова, Мөслим телевидениесе. Әмәкәй авылында яшәүче ветераннар да тәбрикләүләр кабул итте. Мөшәррәфә апаны район җитәкчелеге өенә барып котлады. Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Районыбызда 13 бөек ватан сугышы ветераны яши. Аларның берсе Әмәкәй авылында гомер итүче Мөшәррәфә апа Шәйхуллина 98нче яше белә бара. Җиңү бәйрәме уңаеннан ветеранга Россия президенты исеменнән котлау открыткасы күчтәнәч пакеты тапшырылды. Сугышлар биткәндә Райхсатхандә, Германиядә, оның түбәсенә Зahid деген сержант
жеңу байрағы қойылады. Бізден да қобыйық. Бізде шын көңілден құтлайбыз сезне Мшәвәр апа. Сезнең куйган хезмәтегезгә, сезнең куйган батырлыкларыгызга біз инде яшь буын сокланабыз. Киләчәктә дә шулай матур итеп, әле гомер итәргә ясын сезгә тыныч тормышларда. Һәм инде безнең яшь буынга, яшь буынга мондый сез күргән авырлыкларны күрергә язмасын иде. Рәхәт яшәгез. Балаларыгыз белән, иптәшләрегез белән бергә яшәгез. Дус булыгыз. Күршеләр белән тату торыгыз. Кешеләргә ярдәм итегез. 4 ел дәвам иткән рәхимсез сугышны әле дә күз яшьләре белән искә ала Мөшәррәф апа. Сугышның төзәлмәс яралары аның күңелендә һаман сызлап тора. Үземнең әни фикерләрендә ул минем бер-беребезнең сүзгә колак салып яшәдек. Балаларыма бик карады әни. Мине үзенең кызы сымак иттереп, якын иттереп тора. Хәзер дә инде сезгә исәнлек бирсен, сез яшәсәгез, мин дә яшәрмен диенде әни. 45 елда гына кайттым. Мен кайтармадым. Онда әле эшләр күп булды. 45 елның августында кайттым. Ул вакытта печән искертәләре. Иптәшем белән без бергә хезмәт иттек. Ул мин кайтып 10 gün торгач кына кайтты. Җирлегебездә бездән бер сугыш ветераны Мөшәррәф апа, аның безнең җирлегебездә шушындый кеше булудан горурланабыз һәм аңа озын гомер, ныклы сәламәтлек телибез. Әйе, бийек җиңүнең бәхәсе әйтеп бетергесез югары булды. Безнең моны онытырга хакыбыз юк. 1945 елның җиңү китергән сөенечле ул көненнән соң күпме генә еллар үтмәсен, фашизм һәлакәтеннән бөтен дөньяны коткарып калган җиңүчеләр буыны, аның тиңдәшсез батырлыгы безнең хәтердә мәңге сакланачак. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Батырларның иң кадерле бүләкләренең берсе Дан ордены. Дан орденының тулы кавалеры якташыбыз Бадык Салихов шушы көннәрдә батырның каберенә таш куелды. Әлеге тантаналы чарада коллегаларыбыз да катнашты. Бадык Мөхәммәд Салих улы Дусай авылында җирләнгән. Авылдашлары аны бүген дә зур хөрмәт белән искә алалар. Аның каберенә таш кую чарасында район җитәкчелеге, Дусай авылы халкы катнашты. Район башлыгы Рамил Муллин мондый якташларыбыз белән горурланырга чакырды. Гыйлемендә алган, ул җитәкчедә булып эшләгән, ул үзенең ватаны өчен дә хезмәт иткән, ул герой да булган. Герой булып кайтканнан соң да үз җирлегендә герой хезмәтен алып барган. Һәм инде шушы кыска гына гомердә бер карасаң, күпме чара булгандыр, күпме эшләр булгандыр, күпме хезмәт булгандыр. Менә балаларга әлбәттә баек җирлегенә, Дусай авылы кешеләренә әлбәттә бик зур горурлык. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов та батыр якташыбыз турындагы истәлекләрне яңартты. Чарада катнашучылар алдында Сарман һәм Мөслим районнары хәрби комиссары Дашын Гасанов чыгыш ясады. Байып мәктәбенең музей җитәкчесе Лейла Баянова Бадык Салиховның тормыш юлы белән таныштырды. Җирлек башлыгы Айнур Сахипгәрәев һәм батыр якташыбызның кызы шушы игелекле гамәлне башкаруда ярдәм итүчеләргә рәхмәтләрен җиткерделәр. Biz indi özümüzün giroylarımızı bilirge tiyiş. Ol bayık jerliginden çıkan giroy diye belirtege bular çünkü 3 dan ordin kavalerlerin ana giroylara tengiyler. Şuna göre biz anım bilen bir gururlanabız. Biz bugün bizning etinin ziyaretine taş kuyu hürmetine jiyilip keldik. Bizni de konak itip çakırıp kaytardılar. Şolladan etkeni şuşlay zorlap iske alıp ana giroylar bile bir tigiz bulgan halatda yürgenin unutmayınca taş kuyganları için rayon başlıklarına veteranlar совета председателine başlap yürüyüşü İlgiz abiga bik zor rahmetlerimizni bildiremiz. Чара ахырында мәрхүмнәр рухына дуа укылды. Бадык Салихов каберенә чәчәкләр салынды. Бадык Мөхәммәд Салих улы сугыш каһарманы гына түгел, тыныч тормыштагы хезмәтләре белән дә батыр. Шуңа күрә дә райондашлары һәм авылдашлары хәтерендә аның тормышы, хезмәте якты истәлек булып саклана. Фәридә Гантинова, Айгөл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә һәр кайда бөек җиңүнең 73 еллыгына багышланган бәйрәм чаралары уза. Туган якны өйрәнү музее ярдәме белән Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәп укучылары катнашында флешмоб оештырылды. Флешмобта батырлар истәлегенә шарлар да ачырылды. Аларга җиңү өчен бабаңа рәхмәт дип язылган иде.
Алыга таба чисталык 2 айлыгы дәвам итә. 2 айлык кысаларында чистарту җыештыру эшләре бара. Узган шимбәдә өмәләр мөслим зиратларында һәм Акбуенда узды. Узган шимбәдә өмәләр мөслимнең иске һәм яңа зиратларында кояшлы ак ял зонасында оештырылды. Өмәләрдә 300-гә якын оешма предприятиеләр, үзәктә урнашкан гомуми белем бирү мәктәпләре һәм балалар бакчалары 3000-нән артык кеше катнашты. Шулай ук безнең инде Корай паркында да, урамнарда да агарту, чистарту эшләре дәвам итә. Безнең инде монда битараф калган оешмалар юк дип әйтергә кирәк, чөнки инде безнең халык өйрәнде чисталыкка, ул чисталык ул йогышлы шир. Чистаны поддерживать тотып кына торасы килә. Яңа зиярат территориясында оешма предприятиеләр чистарту эшләрен башкардылар. Иске зиярат территориясында район ветераннар советы һәм иҗтимагый совет вәкилләре, өлкәннәр, аграр коллеgiят укучылары эшләде. Барлыгы 200-гә якын техника кулланылды. Мәдә катнашучылар чисталыкны һәрвакыт сакларга, мондый игелекле эшләрдә актив катнашырга чакырды. Бүген үзебезнең коллектив белән өмәгә чыктык. Үзебезнең барыбер бөтен кешедә шушында киләсе инде, үзебезнең соңгы йортыбыз. Чистарып нитеп калса бик әйбәт була. Чисталыкны сакларга кирәк инде. Һәр елны чистартабыз, зиратны чистартабыз. Башка кешеләргә дә, мөслим халкына да өмәгә килергә чакырабыз. Чисталык кирәкме соң? Чисталык дөрәнек кирәк. Чисталык бөтен җир менә матурайып китте бит. Мин әтием белән әниемнең зияратын чистартырга килдем инде үзем. Мондай өмәләр кирәк дип уйлыйсың? Кирәк. Менә бу улы агачларны кисеп бетереп, элекке зияратларны чистартып бетереп, моторлау обязательно мотор кирәк. Шуннан да бүген мөслимебезгә кайчан гына кем генә килеп керсә дә һәрвакыт чисталык, пөхтәлек каршы ала. Мондый моторлык күңелләребездә бары тик яхшылыкка һәм изге гамәлләргә рухландыра. Һәрвакыт шулай чиста һәм пөхтә булыйк. Фәрдә Гантинова, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Ярминкәдән аттракционнардан башка бәйрәмнәрне бүген күз алдына да китереп булмый. Җиңү көне уңаеннан да Мөслимдә бәйрәм сәүдәсе оештырылды. Чирадан Әлфинур Нугманова репортажы. Сәүдәгәрләр иртәнге сәгатьләрдә үк палаткалар корып товарларын тизеп куйган иде инде. Җирле эшмәкәрләр белән бергә читтән килүчеләр дә үз товарларын тәкъдим итте. Ирек Хамадишин, Эльза Ибрахимова, Ринат Сахибгараев кебек товар җитештерүчеләрнең сәүдәсе гөрләп барды. Шәхси эшмәкәр Батыршинның Мөслим икмәге кибете яңа гына миштән чыккан камыр ризыклары тәм-томнар белән сату итте. Бүгенге ярмарканы бик матур оештырганнар. Халык бик бердәм, бик күңелле йөри, көн Аллага шөкер матур. Пешкән ризыкларыбызны алып торалар, җиткереп булмый. Алып киләбез дә киләләр, алып киләбез дә торабыз гына. Аллага шөкер кешеләрдән алып, ул яшькә кадәр бөтен әйберебездә бар. Бүгенге ярминкәдә ит сатырга чыктык, әйбәт алалар, Аллага шөкер. Мөслимнең үзеннән килдек. Мөслимнең үзеннән сатабыз. Таламлы сатып алучылар өчен бал һәм хәлвәнең, казылыкларның төрледән төрлесе тәкъдим ителде. Митрәйдән Рүзәл Минхаҗевның калай эшләнмәләре белән кызыксынучылар, заказ бирүчеләр дә күп булды. Халык агач, җиләк җимеш үсентеләре, орлык сатучылар янында озаккарак тукталды. Ни дисәң дә сезоны бит. Бик матур бәйрәм. Ярминкәдә бик матур итеп оештырылган, бөтен кирәк-ярак бар. Бөтен нәрсә рәхмәт оештырганнар өчен. Мөслим эшмәкәрләре урнаштырган батутларда кабартылган уен майданчыклары тирәсендә бала-чага өзелмәде. Шунда ук баллы мамык, майда кызган камыр ризыклары алырга була иде. Сәүдә рәтләрендәге төрледән төрле уенчыклар да әкренләп балалар кулына күчте. Зурлар исә ярминкәдән бәйрәм табынына тәм-том алып кайтып китте. Әлфинур Нугманова, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм чаралары дәвам итә. Бу минутларда кояшлы Акъял зонасында бәйрәм концерты бара. Төгәл 9 сәгатьтә бәйрәм фейерверкын карап булачак. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам һәм җиңү көне белән котлыйм. Ил көннәр тыныч, күкләр аяз булсын. Исән-имин булыгыз.